А это что не нравится, Екатерина II? Что не нравится? Вот ей хотят поставить памятник, Нам а мы не хотим. Сиембике больше нравится, позвольте. Ради бога, а в Сюмбике есть башня. Что вы говорите? Башня А Катерины есть карета. Да, хорошая карета, я даже Она же посидел. разрешила Екатерину мечеть-то Она разрешила после кирпичную ставить. народного волнения. Кирпичную ставить. Она загубила очень много людей. Она была очень хитрая, чтобы не волновались, чтобы не восставали, вот и разрешила. Вот я читала. Бірінші мақсат яңа метро станциясына Сиембике исеме қоюға, я билер исеме қоюға. Екінші мақсат Татарстан башқарасы Қазанда Әби патшаға, яғни Екатерина II-ге һәйкәл булырга тиеш түгел. Чөнки аның гамәлләре билгеле, мәсәлән, ноғайларга каршы геноцид, мәсәлән, Кырым татарларын Кырымнан куу, һәм гомумән Явыз империя сәясәтен алып бару. Без әйтәбез, ул Казанда булмаска тиеш, гомумән бер нидәген патшалар бunda булмаска тиеш. Чөнки Ленин әйткәнчә, Россия империясе ул халыкларның төрмәсе булган. Әгәр дә куябыз дибәсә, сез алга таба нәрсә эшләргә уйлыйсыз? Алга табалагын шул митинглар, пикетлар үткәрәчәкбез һәм кискен чараларда үткәрәчәкбез һәм ашлыкларда үткәрәчәкбез. Бу һәйкәл булырга тиеш түгел. Инде метро станциясының Сүйенбике һәм Биләр исеменә килгәндә әйләнеп кайтканда, әгәр алар куелмаса, сез алга таба нәрсә эшләргә? Әле безнең вакыт бар. Безнең халык тыңлаулары турында канун бар. Ул халык тыңлаулары буенча 500 имза җыйсаң, аны үткәргә тиеш халык тыңлауларын. Шуңа күрә без 500 имза җыеп, бу метро станциясе буенча халык тыңлаулары үткәрмәкче булабыз.